Сәлам, минем исемем Фаузия һәм мин автор башкаручы. Бүген мин Ялкын журналына интервью бирәм. Миңа 12-15 яшь булганда бик чибәр буласы килгән иде, төрле идеяларга карап, әмма ул дөрес булмаган иде, чөнки һәрбер кеше ул индивидуаль һәм төрле кешеләргә төрле әйберләр кирәк сәламәтлек булу өчен, матур булу өчен, шаблон буенча барып булмый шул эштә. Һәм мин кайвакыт ашамаган идем, кайвакыт йокламаган идем, һәм ул сәламәтлеккә бик начар иде. Шуңа күрә минем киңәшем ул үз-үзегезне тыңларга, чын булырга һәм үз-үзегезне икенче кешеләр белән чагыштырмаска, чөнки һәрбер кеше үзенчә матур. Комплекслар. Алар белән көрәшергә бик авыр, мин аны аңлыйм, әмма ул вакыт белән киләдер. Иң беренче әйбер комплекслар белән көрәшү өчен ул яраткан әйбер белән шөгыльләнергә. Син үзең турында нинди булса да эштә яхшы булуны белсәң, синең комплексларың китә ала, самооценка күтәрелә һәм шуны белгәндә, ничектер эштән ялтырый башлыйсың. Һәм миңа тагын шундый уй булышкан иде комплексларым белән, комплексларымны җиңәргә. Ул күп кешеләр җитешсезлекләреңә карамый да. Алар аны күрмиләр. Без күп проблемаларны үз-үзебезгә, башыбызга кертәбез һәм шулар белән яшибез. Тагын мин бик оялчан булган идем, хәзер дә генә оялчан, әмма менә кечкенә булганда мин кафеда официанттан нәрсәдер сорарга да курккан идем. Мәктәптә, белмим, туалетка чыгарга сорарга курккан идем. Кешеләр янында һәрвакыт кызара идем. Ничектер дөрес мине күрмәсләр дип уйлаган идем һәм качып йөрдем. Әмма ул кылмачаулый, артист профессиясендә дә сөйләшчән булырга кирәк, курыкмаска кирәк. Кешеләр, алар яхшы һәм без күп проблемаларыбызны үзебез башыбызга кертәбез. Шул уй миңа булыша. Экология турында сөйләшкәндә, миңа бик кызгану була башлый. Минем җырым да бар. Шул пожарлар булган вакытта, августта 2 ел элекме, 1 ел элекме, мин җырда язган идем. Ул инглизчә һәм Motherland дип атала. Ул татарча ана җире дип атала. Һәм минемчә ана җире ул планета. Бер урын гына түгел. Һәм мин анда шул проблемалар турында җырлаган идем. Ничек кеше табигатьне үтереп бара һәм шуны ничектер туктатырга кирәк. Күбрәк экология турында уйларга кирәк, чөнки без ансыз яши алмабыз. Һәм миңа бик кызганыч хәзерге ситуацияга карарга. Минемчә, Россиядә феминизм һәм бөтен дөньяда ул кирәк, чөнки күп гаиләләрдә малайлар һәм кызлар төрлечә тәрбияләнә. Ул бер яктан дөрес тә, икенче яктан кыз кешеләргә, кызларга әзрәк әйберләр эшләргә ярый. Шул кием турында сөйләшкәндә, ниндидер спорт турында сөйләшкәндә, характер турында сөйләшкәндә һәм кызларны бик еш сабыр булып тәрбиялиләр, әмма минемчә ул
бик дөрес түгел, чөнки сиңа нәрсәдер ошамаганда, шуны әйтергә кирәк. Аннарысы төрле проблемалар килеп чыгалар. Мәсәлән, эштә, гаиләдә, бөтен сфераларда да. Ул, минемчә, егетләргә дә кирәк, чөнки шундый токсичный маскулинность дигән әйбер бар бит. Аларга да авыр. Алар да көчле, белмим, шундый иң баш кеше булырга тиеш дип уйлыйлар, әмма кайбер егетләр аны теләми. Һәм ул нормаль әйбер. Феминитивлар. Нинди булса да эш дөньяга танылган булса, китап булса, мәктәп эчендә скульптура булса, рәсем булса, шул чакта ничектер гендерны күрсәтергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки күп ситуацияларда кешеләр саташа. Феминизм ул нәфрәт турында түгел, ул тигезлек турында. Шуңа күрә мин үземне феминист дип саныйм. Планетабызның 50% кыз кеше бит. Шуңа күрә феминизм кирәк.